Hayırlı kеш efirde yangalıklar studiyada min Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Sabanda сайрашыршақ, районда язғы қырышлары толы қуәтіне бара. Әлі хамансызлы yol yara. Тыл ветеранлары Бейік Ватан суғышы турында истәлекләрен барлый. Милләтім ғырурлығы. Балалар milli традицияларны өйрәнә. Хәзерләге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Районда язгы кыр эшләре тулы куәтенә бара. Язгы чәчү белән бер рәттән ашлама кертү, тырмалауда башкарыла. Эш барышы белән танышырга Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаэль Фаттахов килде. Ул хуҗалык җитәкчеләре белән очрашты, базу кырларда эш барышы белән танышты. Тулырак Фарида Гайнетдинова репортажында. Министр урынбасары Август Муслим Туганьяк һәм Намус агрофермаларында булды. Исламов фермер хуҗалыгында кыр эшләренең барышы белән танышты. Bizning 100% теге без әйтәбез икән Мейдин Татарстан дип әйтмәм. Монда бөтенесе мөслимдә эшләнгән техника белән, мөслим егетләре куллары белән эшләнгән техникалар белән шәшәләр менә горурланабыз. Мөслим районы үзенчәлекле район. Чөнки бу районда безнең төрле технологиялар белән шәшү бара инде шәшү. Монда теге ноутил дип әйтәбез, классика, полуклассика. Туганьяк агрофирмасында да язгы кыр эшләре оешкан төстә дәвам итә. Агрофирмада дым каплату эшләре тулысынча төгәлләнгән. Бүген белгечләр һәм механизаторлар шәшү белән шөгыльләнәләр. Безнең бертөкле культураларга килгәндә 5800-дән 14 гектар мәйданында бертөкле культуралар шәшеләчәк. 4000 ярымнан артыграк гектарда техник культуралар шәшеләчәк. Дым каплату тулаемча төгәлләнде. Яңгырларга хәтле дымны каплатып бетердек. Яңгырлар явып үтте инде. Шуңа күрә бүгенге көндә ныклап шәшүгә керештек. Җитәкче сүзләренчә, агымдагы елда агрофирмада берничә яңа культурада шәшеләчәк. Һәр вакыттагыча техника паркын яңартуга да аерым игътибар биргәннәр агрофирмада. Быелгысы елны инде без алдык 2 тырма агрегаты киң 26 метрлы. Бу инде безгә эшне тизрәк эшләргә ярдәм итте. Моңынча инде без дым каплатуда 7-8 көн эшләсәк, быелгысы елны 5 көндә дымны практически каплатып бетердек. Аннан тыш инде алдык тагын ФДС дигән агрегат, бу инде приставка дип әйтик, сыйга ашламаны кертергә, шәшү вакытында шәшү белән берлектә бу инде бер проходта 2 төрле операцияны ясыйбыз. Агрофирма оешканнан бирле эшләүче Валиулла Хабибуллин инде байтак еллар механизатор булып эшли. Язгы шәшү эшләренә быел да беренчеләрдән булып аның тракторы чыккан. Әйбәтендә барда агрофирма башланган бер эшлим инде монда. Киминә килеп тора, менә ашарга килеп тора. Небедә бар. Зарплат түләп торалар, әйбәт. Барда әйбәт. Табигать анабыз яңа сынаулар җибәрмәсен иде. Барлык хуҗалыкларга да язгы кыр эшләрен тиз арада һәм сыйфатлы итеп башкарып чыгарырга насыйп булсын. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Халыкара җиңү диктанты тарихи агарту акциясе узда. Акция Бейек Ватан сугышы темасын өйрәнүгә игътибарны арттыру максатында үткәрелә. Беренче тапкыр ул 5 ел элек 2019 елда Бейек җиңүнең 74 еллыгын бәйрәм иткәндә үткәрелде. Җиңү диктанты акциясендә мөслимләр дә актив катнашты. Районда бу чара Мөслим лицейында һәм үзәк китапханәдә оештырылды. Чарада лицейның һәм гимназияның 11 сыйныф укучылары катнашты. Укучылар бик теләп катнашалар. Быел инде алар безнең махсус операциядә катнашкан геройларыбызга хат язачаклар. Һәм инде аларга шуның белән үзләренең мораль ярдәмнәрен күрсәтәләр дип әйтсәк тә була. Шулай ук инде белемнәрен тикшерәләр. Язу грамоталарын тикшерәләр. Акция биреме 2 өлештән тора. Беренче бирем итеп укучыларга батырга хат бланкасы таратылды. Укучылар анда ил геройларына карата үзләренең уй-фикерләрен язарга, теләкләрен җиткерергә тиеш иде. Эта международная акция проводится для всех желающих. Изначально заполняется письмо герою. После этого пишется диктант, а потом еще проводится тестирование. Сегодня мы пишем всероссийский диктант победы нашим защитникам, нашим героям. Это письмо, в котором мы выражаем свою благодарность нашим героям. Мы очень гордимся ими. Мы благодарны, они наша опора.
Икенче бирим тест рәвешендә булып, аны эшләргә 45 минут вакыт бирелде. Акциядә катнашучылар биремнәрне уңышлы башкардылар һәм чарадан канәгать калдылар. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Быел бөек җиңүнең 79 еллыгын билгеләп үтәбез. Кызганыч җирлегебездә сугыш ветераннары калмады. Тыл ветераннары да санаулы гына. Бүген район башлыгы Байык авылында яшәүче Хаҗи Садриев белән очрашты. Альберт Хуҗин ветеранны 95 яшьлек юбилее белән котлады. Хаҗи Садриевның балачагы сугышка кадәр һәм сугыштан соңгы авыр елларга туры килә. Бөек ватан сугышы башлаганда 12 яшен тутырган малай Наратас авылында лагерьда була. Сугыш башлану турындагы хәбәрне дә шунда ишетәләр. Безне урманга апара, Сокырга апара, Смирнов дигән абый. Сугыш чыккан көнне офицерны килеп талдылар. Biz лагерьдән таралганчы офицерның үле хәбәре дә килде. Лагерьдән кайткач ул колхозга эшкә чыга. Башта атка утырып машина тартып йөрүдә эшли. Мәктәптә укулар башлангач берничә көн укырга килә. Әмма колхозда эшләүче ир-егетләр берәм-берәм сугышка китә башлыйлар. Узак уйлап тормый Хаҗига, яңадан колхозга эшкә чыга. Сәгатьтән дигән абзый бригадирие Хаҗи апаем. Иртәгә уракка төшәбез. Сен ишенче атка алдан атланып йөри алмассың микән? Машинаны эш тартырга кирәк. Бер Әбүбиясе дигән атка атланып ура башладык. Иртәнгә бер абзый җок сугышка киткән. Икенче көнне урдык, өченче абзый киткән. Дүртенче көнне тагы сугышка китте. Шулай иттереп, яшь елбедәккә калды. Ярай инде олы кеше тимерче Әхәдулла бабай, ватылган улы рәтләп бирә торганы. Шуннан бирле лаеклы ялга чыкканчы колхозда хезмәт куя юбиляр. Тормыш иптәше Мәрьям белән 4 балага гомер бүләк итеп бик матур гомер итәләр. Ялгыз калганына да инде 17 ел гомер үткән. Бүген ул балалар, оныклар бәхетенә куанып яши. Дөньяның кадерен белеп, эш эшләп яшәсеннәр. Бокай-сокай килеп йөрмәсеннәр. Тәртипле булсыннар. Шул. Эш юк дип йөрмәсеннәр, эшләгән кешегә эш бар кадын. Эш бар. Менә ничә яшьтәмен, 2 ат белән эшләдем. Туктаусыз, бүгенге көнгә хәтле туктаусыз эштә эш миндә. Тракторда эшләдем, комбайнда эшләдем. Шуннан соң ана чыкты закон, колхоз фирмаларын механикалаштырырга дигән. Хөрмәтле ветеранны олуг юбилей белән котларга район башлыгы Альберт Хуҗин, район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов һәм Байык авылы җитәкчелеге килде. Алар ветеранга республика һәм район җитәкчелегенең күчтән эшләрен тапшырдылар. Бар үткәнен яхшы хәтерли, әле хәзер дә сүзгә тапкыр Хаҗиягә. Илләр тыныч, дөньялар матур булсын ди ул. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Тылда хезмәт куеп, сугыш чорының авырлыгын үз җилкәләрендә татыган өлкәннәр язмышы гыйбрәтле. Олы Чакмак авылында яшәүче Фәрида Гыйлманова да сугыш чорының шаһиты булган. Коллегаларыбыз Фәрида апа белән очрашып, тормыш юлын сөйләтте. Олы Чакмак авылында яшәүче Фәрида Гыйлманова 1927 елның 27 октябрендә дөньяга килә. Илгә бөек ватан сугышы башлану хакындагы хәбәр килеп ирешкәндә Фәридәгә бары 13 яшь тулган була. Мәктәпкә килгәч, укытучы апалары сугыш башлануын хәбәр итә. Esmerler kopçakları sertifikat ettik. Şunda altın separada soyandı bir ataları yolunda şeyler. Ondan dolayı bizim o yeri adil turda biz apasını degen bizim kantorga boysunlar yeniyiz. 7 классны тамамлаган елны Казан шәһәрендәге порох заводына эшчеләр җибәрергә кирәк була. Мөслимнән заводка 6 кызны юллыйлар. Алар арасында Олы Чакмактан авылдаш кызы белән Фәридә дә бара. Бүтән бездә 27 елгылар авыл безнең авылдан районнан 6 кызык. Без заводта аш булмадык, безгә 800 грамм ипи бирделәр. Аннан булай ашка талым бирәләр. Беренче, икенче, өченче аның нинә карап инде.
Biz oğuldan iki kızıyıq. Заводтан 1947 елда yeniden авылга кайтып төшә Фәридә Гыйлманова. Кыз колхозда эшли башлый. Торыф чыгарырга баручы кызлар белән торыф чыгарырга да китеп бара ул. Анда 4 ел эшләп кайткач, янәдән колхозга эшкә керә. Күп төрле хезмәтләр башкара ул. Авыл советы депутаты, авылны көтү хуҗасы вазифасында үзенең терлекләрен бетергәнчә алып бара. Бүгенге тормыш әкият ди ул үзе. Tep sulasan öyle eylesin. Bu xatlı rahatça karar. Rızıkның neyindeyisin dilisin. Ben 82 yaşka kadar seyir asıladım. Mene bunlar neyse. 82 yılında mene 13 yıl seyir bitirgenime. Бүген Фәридә Гыйлманова Алышак магалуындагы мөрәйттә бер үзе яшәсә дә ялгыз калырга һич вакыты юк аның. Чөнки туганнары Сирина һәм Илкам Хановлар тәрбияләп, кадер-хөрмәт күрсәтеп яшиләр. Çirdesel koyğırı bitəbiz indi bir kengəşçimiz, dostumuz bitəl, tuğanımız. Нәрсә булса да инде кеңәш, кеңәшнең бире, ярдәмен бире, ярдәм итә инде төрле вакытларда төрлечә була бит инде кеңәшләр белән ярдәм итә инде. Bütün işleri şunun kuşkaç yaşayın. Davay bak çatırmağa gerek. Davay berengini başlıyoruz. Davay berengi tutkan kişi. Mine her botna da yol günü уже berengi çıkarttı. Berengi çıkartıyoruz. Plan kurup kaldırıyoruz. Фәридә Гыйлманованың истәлекләр саклаучы сандыгында бүген бик күп рәхмәт хатлары, мактау грамоталары һәм башка бүләкләре саклана. Бик еш кынауларны кулына алып, узган гомерләренә әйләнеп кайта, хәтерендә яңарта. Фәридә Гыйлманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Сугыш ветераннарының каберләренә истәлек токталары куя башладылар. Бу идеяны ветераннар советы утырышында өлкәннәр тәкъдим итте. Бүген Күбәк зиратында беренче шундый токта куелды. Әлеге чарада район башлыгы катнашты. Альберт Хуҗин Байык авылында күптән түгел вафат булган Бөек Ватан сугышы ветераны Салих Госманов каберенә дә чәчәкләр салды. Ветеранны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Мәктәптән төшләр үзәгендә унлап берләшмә эшли. Иң популяра робототехника. Күптән түгел район җитәкчелеге үзәккә квадрокоптерлар, планшетлар бүләк итте. Яңа техника гамәлдә сыналды. Биредә дрон рейсинг һәм график дизайн буенча хакатон үтте. Ярышларда районыбыз укучылары катнашты. Әйләнә тирәдәге цифрлы мөхит кеше яшьтән башлап бала тормышының аерылгысыз өлешенә үрелде. Офык мәктәптән тыш эшләр үзәгендәге түгәрәкләргә йөрүче егет-кызлар компьютер чараларын танып белүдән тыш, уен эшчәнлеге белән төрле бәйгеләрдә катнашып җиңүләр яулый. Хәзерге вакытта малайлар яңа технологиялар белән бик кызыксыналар һәм менә ЦВРда шушындый конкурслар үтү. Алар шундый бик кулай, бик уңайлы дип уйлыйм. Шуңа алар монда теләп килделәр. Мин малайларны монда алып килдем. Алар ярышта катнашалар һәм киләчәктә бу аларга нык файда булачак дип уйлыйм. Чөнки именно яңа технологиялар, квадрокоптерлар, компьютерлар алар барысы да киләчәктә актуаль. Без бу техника белән шөгыльләнәбез, монда йөрибез, йөртәбез аларны, өйрәнәбез, йөртергә. Бу елны йөри башладым инде. Кызыксынам итеп, мәктәпне бетергәч тоже сынашакмын инде. Мин ЦВРга йөрим. Мин бик бу ЦВРга йөрүне яратам. Мин дизайнер булырга телим. Миңа рәсемнәр бик якын, мин аларны бик яратып ясыйм. Мәктәптән тыш эшләр үзәгендә шөгыльләнүче балаларга квадрокоптерлар, цифрлы дизайн белән шөгыльләнү өчен планшетлар кайтарылды. Интернет киңлекләрендә аралашуның төрле юллары бар. Яңа җиһазлар балаларга кызыклы шөгыль генә түгел, ә яңа белемнәр алырга да ярдәм итәр дип ышанасы килә. Без инде үзебезнең ЦВРга яңа квадрокоптерлар алдык. Балалар өчен ул именно балалар квадрокоптеры ватылмый торган, но инде ул беренчедән аларга кызык. Икенчедән яңа төрле навыклар өйрәтә торган әйберендә име. Икенчедән менә шул графический дизайн өчен планшетлар алып кайтты инде. Балаларга шулай ук компьютерда инде дизайн ягыннан эшләүчеләр килсә, киләчәктә программист булып, ни булып китсәләр. Безнең үзәккә 384 меңлек җиһазлар кайтты. Ул да булса инде 8 дрон, 8 график планшет. Әлеге җиһазларны алырга ярдәм иткән өчен Альберт Робичка зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Бүгенге көндә безнең үзәктә муниципаль ярыш үтә, дрон рейсинг дип атала, һәм графический дизайн буенча ярыш, креатив. Әлеге ярышта безнең райцентр мәктәпләре укучылары катнаша. Дрон рейсинг буенча беренче урынны мәктәптән тыш эшләр үзәгенең Офык командасы яулады. Икенче урында Мөслим лицейның лицей командасы, өченче урында Мөслим урта мәктәбенең Тукай командасы. График дизайн буенча хакатонда беренче урынны Мөслим лицей укучысы Әминә Вәлиева алды.
Икенче урында мәктәптән тыш эшләр үзәгеннән Нәзилә Нургалиева, 3нче урынга Мөслим гимназиясеннән Гөлинә Садикова лаек булды. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Мин милләтемнең киләчәге, горурлыгы районда шул исемдәге бәйге узды. Ул муниципаль проектында мәктәпкәчә яшьтәге балалар һәм башлангыч сыйныф укучылары катнаша. Бәйге быел 3нче тапкыр оештырылды. Бәйгенең гаилә елында үткәрелүе бигрәк тә игътибарга лаек, чөнки бала иңлек гаиләдә туган телендә сөйләшергә өйрәнә, аның гореф-гадәтләре белән таныша. Сәхнәләргә чыгып басып җырларга да яратам. Әниңнән күчкән сәләт оста итеп җырлый-җырлый авызыма каратам. Бу елны инде без 40-45 бала катнашты. Сойлап кою турында бу финалга инде 14 бала үтте. Бу бәйге инде безнең туган телләребезне саклау, милләтебезнең гореф-гадәтләрен күрсәтү, традицияларын саклап калу максатыннан үткәрелде. Мин милләтемнең киләчәге, горурлыгы муниципаль бәйгесенең беренче туры төрле зоналарда узган. Бәйгенең финал туры Мөслим гимназиясында үтте. Biz Mitrey başlangıç məktəbindən düşdük. Əli Əhmədov Rayaz Ruslanımın alıb düşdüm. O bizning məktəbdə 2-ci sinif oxucusu. Soylab qalı turundan үтте. Biz ona uğuşlar diləyik. Сәхнәгә менгән һәр бала, һәр гаилә үз милләтенең телен, аның матурлыгын тәкъдим итте. Гореф-гадәтләренең үзенчәлеген чагылдырган төрле номинацияларда осталыкларын күрсәттеләр. Лицей мәктәбендә 1 сыйныфта укый, Хасанова Диләрә Ринат кызы. Бик каты әзерләндек, җырлар, шигырьләр, биюләр күрсәтергә дип өметләнәбез, Алла бирсә. Уңышлар телибез кызыбызга. Һәр баланың чыгышы үзенчә матур, эчтәлекле һәм кызыклы иде. Миләшки балалар бакчасыннан Нәзилә Мадьярова һәм Карлыгач балалар бакчасыннан Ирка Байырханова, Мөслим гимназиясеннән Арман Микаэлян һәм Мөслим гимназиясеннән Диләрә Хасанова бәйгенең җиңүчеләре булдылар. Калган балалар төрле номинацияларның җиңүчеләре дип игълан ителде. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Спорт белән шөгыльләнүчеләрнең арта баруы сөендерә. Сәламәт яшәү рәвешен сайлаучылар күптән түгел ГТО нормативларын тапшырды. ГТО гаилә фестивале ярышларының муниципаль этабы узды. Ярышларны ачу тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары Марина Бәдретдинова катнашты. Бәйрәм төсен алган чарада безнең хәбәрчеләребез дә бар иде. Фестивальдә 11 гаилә командасы катнашты. Командалар составында 8дән 11 яшькә кадәрге балалар, әти-әниләр, әбиләр һәм бабайлар бар иде. Гаилә командаларына ГТО нормативларын һәр гаилә әгъзасына яшь буенча үз баскычларын үтәргә кирәк булды. Өлкәннәрдә балаларда йөгерү, идәннән тартылу, алга йөрү, 30 метрга йөгерүдә ярышты. Бүген бу чараларның берсе дә менә шушы гаилә елында ГТО нормаларын тапшыру, ләкин менә бу гаилә белән берлек бетте. Монда бала катнаша, әти-әни катнаша, әби-бабай катнаша. Бергәләп семейный команда төзеп, безнең инде гаиләләребез бик матур итеп менә шушы спортка, сәламәт яшәү ярышына тартылалар. Әбиләр, бабайлар һәм оныклар, ата-аналар шулай ук якыннарына ярдәм итәргә килгән башка гаилә әгъзалары бер-берсе өчен җан аттылар, эшлекле киңәшләрен дә бирделәр. Ярыш нәтиҗәләре буенча команда зачетында беренче урынны 797 очко җыеп, Солоуз Мухан авылыннан Гыйзетдиновларның гаилә командасы алды. Гыйзетдиновлар фестивальнең республика этабында чыгыш ясаячак. Балалар 2 семья, минем 2 малай. Берсе Солоуз Мухан авылыннан, берсе Мөслим мәктәбеннән ярышка килделәр. Аллага шөкер, балаларыбыз актив, спортта да сынатмыйлар, эштә дә сынатмыйлар. Шулар өчен җанатырга килдек. Менә балаларга бүген спорт комплексында ярышлар була дигәчтен кайтып, мин дә килергә булдым, күрәсем килде. Аннары сан сезгә мин әйтәм, әйтеп утырмын, көч биреп утырмын дип килдем инде. Әйе, Мөслимдә хәзер бөтен мөмкинлекләр дә бар, спорт буенча да, яшьләргә дә. Икенче урында Султановлар гаиләсе, 3тә Хантимеровлар. Барлык призерларга медальләр, грамоталар һәм тәмле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүген дә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезнең райондашыбыз Фәнис Абдуллин турында тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз.